Сәлеметсез, эфирда аңалыклар вакыты, студияда Лина Хасаншина. Страховая пенсия по старости назначается женщинам по достижению возраста 56 лет 6 месяцев. Пенсия рәсмиләштерү тагын да җиңеләйде. Мне кажется, среди них точно есть те, которые никогда не нарушали правила и законы. Ознакайның иҗтимагый советы балаларны кайгырта. Надо посмотреть, если зеленый горит, значит можно идти, если красный, значит надо подождать. Яшь инспекторлар юл хәрәкәте иминлеге салынды. Әле күптән түгел генә яше җиткәннәргә пенсия рәсмиләштерү өчен күп санлы кәгазьләр туплыйсы пенсия фондының клиентлар хезмәтенә илтүче сукмакларын таптыйсы иде. Хәзер бу процесс күпкә җиңеләйтелде. Ел башыннан кордлык буенча иминiyat пенсиясен автомат режимда билгеләү мөмкинлеге булдырылды. Бу хезмәт интернетка керү мөмкинлеге булган кешеләргә ачык. Вы подаете заявление через портал государственных услуг на назначение. Сез гаризаны дәүләт хезмәтләре порталы аша тапшырасыз. 3 сәгать эчендә шул чаклы пенсия билгеләнгән дип җавап та аласыз. Заявление в личный кабинет о том, что назначена пенсия с таким-то размером. Пенсияны яшь буенча пенсия тиешле кешеләргә генә билгеләү мөмкин. Мондай мөмкинлектән 20ләп әлмәтле файдаланып та өлгергән. Пока на сегодня эта работа проводится в отношении тех, которые будут уходить на досрочную пенсию, льготники. Әлегә бу хезмәт пенсиягә алдан китүчеләр өчен генә ачык. Тик безнең фонд бер урында гына тормый, якын арада мондый мөмкинлек барлык кешеләргә дә ачык булачак дип уйлыйм. Бер төймәгә басып өйдән чыкмый гына пенсияны билгеләү көне бик якында. И буквально через 3 часа получить ответ о размере своей пенсии. Пенсияны автомат рәвештә рәсмиләштерү өчен дәүләт хезмәтләре аша гариза бирергә кирәк. Бу хезмәт Россия гражданнарына мөмкин. В 2022 году страховая пенсия по старости назначается женщинам по достижению возраста 56 лет 6 месяцев и мужчинам по 22 елда кордлык буенча иминiyat пенсиясе хатын-кызларга 56 яшь ярымга, ир-атларга 61 яшь ярымга җитү белән билгеләнә. Иминиятләштергән эш стажы 13 ел, ә шәхси пенсия коэффициенты 23,14 булуы шарт. Гаризаны дәүләт хезмәтләре порталында бирергә була. Пенсия гариза биргән көннән башлап санала, тик аны алу яше тулган булырга тиеш. На портале государственных и муниципальных услуг пенсия будет назначена с момента подачи заявления, но не ранее возникновения права на нее. Моннан тыш ел башыннан пенсия фонды гражданнарга кордлык буенча иминiyat пенсияләре һәм пенсия тупланмалары өлешендә пенсия хукуклары турында мәгълүмат бирә башлады. Хәбәрнамәләр 45 яшьтән ир-атларга һәм 40 яшьтән хатын-кызларга дәүләт хезмәтләре порталындагы шәхси кабинетка җибәрелә. Алга таба мәгълүмат 3 елга бер тапкыр киләчәк. Почему мы это производим? Для того, чтобы человек... Бу һәр кеше алга таба нәрсәгә өмет тота алуын белә алсын өчен эшләнә. Кирәк булганда лаеклы пенсия алыр өчен барлык шартларны да үтәргә вакыт калсын өчен дә хәбәр итәбез. Время для того, чтобы поправить свое будущее пенсионное обеспечение. Рәдиф Янугманова, Вероника Рябова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районының иҗтимагый советы мәктәп яны лагерьларының балаларны сәламәтләндерү һәм ял итү лагерьлары эшенә җәмәгать контролен оештырды. Шулай ук Актүбә бистәсе мәктәпләренең ял лагерьлары Көмешсу балалар сәламәтләндерү үзәгендә булып, социаль объектларның үзара хезмәттәшлеге системасы ничек оештырылуын күзәтте. Җәмәгать контроле мәктәп яны лагерьларының балалар сәламәтләндерү ялын оештыруга куелган барлык нормаларга туры килүен тикшерүгә юнәлтелгән. Бу бик мөһим, чөнки һәр яклап куркынычсызлык үтәлергә тиеш. Комиссия тарафыннан балаларга медицина хезмәте күрсәтү, ял итүчеләрнең комплекслы иминлеген тәэмин итү, кайнар ризык белән тәэмин итүне оештыру, продукцияның сыйфаты, кирәкле документлар булу тикшерелде. Учетның төрле төрләрендә торучы балаларны, авыр тормыш хәлендә булган гаиләләрдән һәм башкаларны колачлау, акчаларны тоту тәртибенә дә игътибар ителде. Шулай ук лагерда тәрбияләнүчеләр, педагогик хезмәткәрләр, мәктәп җитәкчеләре белән әңгәмәләр үткәрелде. С вами мы встречаемся для того, чтобы понять, хорошо вам живется в лагере или нет. Балалар сүзләренә караганда, аларга лагерда ял итү бик ошый. Аларны тәмле ашаталар, кызыклы эшләр белән мәшгульләр. Хәтта башка шәһәрләргә дә кунакка йөриләр. Ябык һәм ачык бассейннарга бушлай йөрү, спектакльләр оештырылган. Я по дороге заметил столько мальчиков и девочек. Мне кажется, среди них точно есть те, которые никогда не нарушали правила и законы. Ребята, а среди вас есть кто не нарушал правила дорожного движения? Ой, как вас много! Актүбә бистәсе башлыгы Александр Севастьянов иҗтимагый советны Татнефть компаниясының Яшел щит проектын тормышка ашыру барышы белән таныштырды. Бистәдә яшәүчеләрнең тормыш сыйфатын яхшырту өчен үзгәртелә торган объектларны күрсәтте. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Яш инспекторлар отряды юл куркынычсызлыгы буенча чираттагы акция уздырды. Бүген шәһәрдә 58ләп яш юл хәрәкәте инспекторларының отряды эшли. Бу 800-гә якын бала. Алар юл хәрәкәте иминлеген пропагандалау буенча һәм ЮХИД инспекторларының алыштыргысыз ярдәмчеләре. Я представляю ЮИД, чтобы никто не нарушил правила, чтобы все соблюдали их, чтобы не было аварий, никого не сбивали. Максим Иванов инде 3 ел яшь хәрәкәт инспекторлары арасында. Мәктәптә ул яшүсмерләр иҗаты үзәгендә хәрәкәттә җыюны ишеткәч, шунда ук ризалаша. Бүген ул дуслары белән бергә акция үткәрү өчен ЮХИД инспекторларына ярдәмгә чыккан. ЮИД – это юные инспекторы движения, это наши первые помощники государственной автоинспекции. Бу безнең беренче ярдәмчеләребез, инспекторлар ярдәмчеләре. Җәяүләр балалар авызыннан шелтәләр, теләкләр яки киңәшләр ишеткәч, алар игътибарлырак. Алар бу киңәшләрне үтәргә һәм үрнәк җәяүле булырга тиеш. Конечно же, выполнять все это, да, чтобы быть дисциплинированными пешеходами, ну и вообще участниками дорожного движения, ну и плюс показывать образец правильного, безопасного поведения на дорогах. Акция барышында ЮИД отряды тарафыннан тынычлык урамы буенча җәяүләр кичүендә юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү тикшерелде. Акциянең һәр катнашучысына белешмәләр һәм яктылык кайтартучы элементлар бүләк ителде. Если есть светофор, что надо сделать? Надо посмотреть, если зеленый горит, значит можно идти, если красный, значит надо подождать. Агымдагы елның 5 аенда Әлмәт районында җәяүләр катнашында 17 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 1 кеше һәлак булган һәм 16 кеше яраланган. Акциянең максаты җәяүләргә юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүнең иң беренче чиратта үзләренә кирәклеген җиткерү. Бу аларга үз тормышларын, тирә-юньдәгеләрнең сәламәтлеген һәм тормышны саклап калырга, юлда башкаларны хөрмәт итеп, үз-үзләренә хөрмәт хис итәргә, юлда юл хәрәкәтендә катнашучылар арасында сәламәт хезмәттәшлек һәм үзара ярдәм атмосферасы тудырырга ярдәм итәчәк. Таблица вот это самое детского травматизма. Балалар травматизмы таблицасы җәй көне тагын да тулынана. Бу вакытта балалар үзләренә бирелгән. Һәр ата-ана баланы балалар лагеренә яки әбиләренә авылга җибәрә алмый. Деревню. Вот. И они, зачастую дети, остаются сами по себе. Ольга Байрамалова, Илгиз Шарифзянов, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 30 июньдә Әлмәттә Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча ЮХИД бүлеге тарафыннан тоннель операциясе үткәреләчәк. Аның барышында машина йөртүчеләрнең каршы як полосага чыгу белән бәйле юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуларын тикшерәчәкләр. Быел Ознакай каласының 2нче мәктәбен 33 укучы, 7нче мәктәбен 37 укучы тәмамлый. Алар өчен чыгарылыш кичәләре узды. Шатлыклы һәм бераз моңсу кичәдә безнең иҗат төркемендә булды. Тулырак махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Быел мәктәпне 229 укучы тәмамлый. Шуларның 29-ы укуда аерым уңышлар өчен алтын медальләргә дәгъва итә. Бәйрәм тантанасының беренче өлешен һәр мәктәп үз чыгарылыш укучылары өчен аерым башлап җибәрде. Я поздравляю всех учеников, учителей с данным праздником. Ученикам я прежде всего желаю поступить туда, куда они хотели. Я так счастлива, что наконец-то все позади. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин укучыларга алда уңышлар теләп хәер фатихасын бирде. Чын күңелдән тәбрик итәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә тырышып, матур итеп, исән-сау гына имтиханнарны бирдек. Әти-әниләр бу дулкынландыргыч мизгелләрдә үзләренең кичерешләре белән уртаклаштылар. Бүген безнең өчен бик дулкынландыргыч һәм тантаналы көн. Безнең балалар 11 ел укып чыгарылыш кичәсенә барып җиттеләр. Без аларны шушы бәйрәмнәре белән чын күңелдән котлыйбыз. Аларга бары тик уңышлар гына телибез. Барлык хыяллары, уйлары тормышка ашсын. Безнең бүген чыгарылыш кичәсе. Мин инде ата-аналар исеменнән укытучыларыбызга бик зур рәхмәт белдерәм. Балаларга тәрбия бирүдә, билем бирүдә аларның өлешләре бик зур булды. Рәхмәт аларга. Алга таба чыгарылыш балы шәһәрнең Татарстан мәйданында дәвам итте. Чыгарылыш кичәләре һәр кем өчен дә гомергә истә кала торган олы вакыйга. Ак юллар аларга. Эльмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Ольга Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.